Ә менә бу гаилә сугышның ни икәнен үз күзләре белән күреп белә, чөнки аларның яшьлекләре шул чорга туры килә. Сабыр булырга, бер-береңә юл куярга, киеренке мизгелләрдә дәшми кала белергә. Матур бәхетле парлар булып яшәүнең серен Түбән Нурлат микрорайонында яшәүче хезмәт ветераннары Гариф ага белән Шамсурый апа Хөсәйновлар шулай дип аңлата. Әлеге сүзләр бу гаилә өчен яңгыравыклы буш сүзләр түгел. Аларның урта гаилә корып яши башлауларына 65 ел тулды. Гаиләдә ират баш булырга тиеш инде. Әби кеше тыңларга тиеш. Аннан соң гомер бит ул Алла биргәннән дә завис итә. Бер Алладан башка бер нәрсә эшләп булмый бит. Алланың биргәненә шөкер, бәхетле. Балаларым килә китә. Гариф ага шактый өлкән яшьтә булса да, бүген дә юмор хисен югалтмаган ак бабай булса, Шәмсурый апа татар хатын-кызларына хас барлы сыйфатларны үзенә туплаган мөлаим йөзле ак әби. 65 ел пар канатлы булып, тормыш авырлыкларын бергә күтәреп, шатлыкларны уртаклашып гомер кичерә алар. Шул дәвердә 7 бала тәрбияләп үстергәннәр, олы улларын югалту кайгысында кичергән алар. Эштән куркмадык, Аллага шөкер, менә шушы. Бөтен секрет шушында, эшләргә кирәк балакайлар. Эшләп яшәргә Алла теләсә. Эшләсәң бар да була. Җыртында үзебез салдык. Буларны мин 5 үзем эшләдем, үз кулым белән. Менә бу кизгеләрне бөтенесе үзем жасадым, бөтенесен тыштанда үзем эшләдем. Эштән куркмадык, Алла. Әбием дә уңган булды минем. Балаларны үстердек, Аллага һәрберсенең үзенең урыны бар, хәзер семьялары бар. Матур гына яшәп яталар, Аллага шөкер. Гариф ага 7 елга якын Мурманскида, Төньяк флотта хезмәт итә. Ә Шәмсурый әбинең язмышы үзе бер тарих. Ленинград блокадасының бөтен кыенлыгын үз җилкәсендә татырга, ачлыкны, ялангачлыкны үз күзләре белән күрергә туры килә аңа. Аксубай районыннан, Яңа Үзән авылыннан безнең әти Финляндиягә алып китте. Аннан сугыш чыкты да безне тиеп озаттылар бер шавын. Bir ay yürüdük biz anda. Bir ay yürüdük, şunda yolda çıkar almadılar bizni. Hazır Ladığı Gölü'ne iltip boşattılar bizni. Barşı bile çıkarga. İş barşını tiyip verdiler de. Birisi yine çıkan, ikisini batırganlar. Bizni Kir'den Leningrad'a uzattılar. Leningrad'a 25 kilometre gitmedik dediler. Bir stansiyeye boşattılar. Onda biz şul 125 gram bile kaldık. Onda çepçi, bıçakla suğa tıkıp keseler epeyini. Biz kotkan jirge etiler, enilerinde su kaynatıp koyarlar. Şunda suğa butab biz su içeriz epeyini. Ondan sonra Ginuar'nın yartısında bizni tağın diye bazattılar. Tavarını bakınca. Ladığı Gölü boyuna. Onda biz bargan jirge saldılar kilyenleri maşina bilen bizni şundan bize şaşıgardılar. Ondan çıkkaş kattık da biz eti boyunu kaşka girdi. Bula iştatlı da geldiğinde. Bir gün işe barmadı da etini suzi yitip iş ayıga termege jiberdiler begilmege. Ondan kattı da mında kötü taşlagan dediler. Mında tıştı da kötü oldu. Өлкән буын кешеләре безне үзләренең ныклыклары, тормыштан, язмыштан зарлана белмәүләре белән сакландыра. Гариф ага белән Шәмсурый апа да шундыйлардан. Югыйсә сугыш елларындагы кыенлыкларны да, аннан соңгы авыр чорларны да күрергә туры килгән үзләренә. Гариф ага гомер буе хуҗалыкта шофер, Шәмсурый апа элеваторда эшләп лаеклы ялга чыккан. Әдәм баласы эшләргә тиеш бит ул. Тормыш итәргә тиеш ул. Менә без эшләп үстек, Аллага шөкер. Эшләп үстек, эшләп яшәдек. Аллага шөкер, пенсиягә чыктык икебезгә, яхшы пенсия алабыз. Ашарыбызга, шәребезгә җитә, Аллага шөкер. Эштән кайткачтан җыртка тотына идем мин. Бөтен менә шушы әби белән икәү эшләдек. Без тоттык, куакларны утырттык, Аллага шөкер. Бөтен әйбер, нәүрәбенә хәтле казыдык. Бөтен әйберебез булды, Аллага шөкер. Эшләде, тапты. Строить ettiğinde bana şularını 5, 2 güne bir yüzde bitinisini жасады.
8-нче дистәне вакласалар да, өлкәннәрнең зиһеннәре дә бик әйбәт. Аларны гыйбрәтле язмышын тыңлап утырганда, еллар йомгагын сүткәндәй, тарих битләрен актаргандай буласың. Әйе, 65 ел бергә бер тормыш сукмагыннан атлау аз гомер түгел. Тормыш булгач, төрле хәлләр булды ди аксакаллар. Озак еллар пар канатлы булып яшәүнең сәбәбен Хөсәйновлар сабыр була белүдә, бер-бирләрен аңлап яшәүдә күрә. Аның каравы 15 ыныкка, 13 ыныкчыкка бирер киңәшләре алтынга тиң. Гомер кызларының җимеше мул Хөсәйновларның. Төп нигезгә әти-әни янына балалары да еш кайта. Алары да әти-әни үрнәгендә гомер кичерә. Авылсыз яшап булмый, авылда тормыш яхшы бит ул. Аның авылның исе бүтән, тәме бүтән аның. Авыл ул исәнлек бирә ул. Эшкә рәтә ул. Мин инде үзем дә өлкәнәй барам, әти белән әнинең киңәшләрен тотып яшим. Һәр вакыт килгәч, аларның ишекләре ачык, безне көтеп торалар. Әнинең сабырлыгын алырга тырышам үземә, әтинең эшчәнлеген, күп еллар йортның уты сүнмәсен, нигез ташланмасын. Һәр вакыт ачык чырай белән каршы алып, озатып торсыннар. 9-нчы дистәне бастап килүче әти әниемә карында сыкланып куям. Никадәр аларда никадәр оптимизмны, яшәү кеше тормышны ярату аларда. Менә шушы сызлануларга, авыртуларына карамыйча алар тормышка шатланып, менә бүгенге көндә шундый матур иттереп җылмаеп утырулар аларның бер үзе бер батырлыктыр дип уйлыйм мин. Аларны мин бәхетле гаилә дип саныйм. Мин алардан карап үрнәк алам. Алар бик бәхетле гаилә. Гаиләнең бәхетлелеге аның нәрсәдән киләсең? Менә мәсәлән бит инде алар бер-берсенә терәк булып, бер-берсенә ярдәм итеп, менә мөмкин кадәр озын гомер итеп бер түбә астында ул бит инде зур бәхеттер дип саныйм мин. Мин үземне белгәннән бирле әби белән бабайны беләм. Әни белән әти безнең эшлиләр иде. Без школдан кайткач, мәктәптән кайткач, гел туры әбиләргә килә идек. Әби минем ул яшьтән үк киңәшче әбием булды. Мин әнигә әйтмәгән серләремне дә әбигә сөйләйдем. Ул үзенең киңәшләре белән, дөрес киңәшләре белән миңа бик ярдәм итте. Укырга киткәч тә иң беренче кайткач әбигә киләм. Балалар мәш килеп, әти-әниләрнең тимер туйларын бәйрәм итәргә әзерләнә. Бергә матур итеп картайган әти-әниеңнең зур бәйрәмен билгеләп үтү балалар өчен шуннан да олы бәхет бармы икән? Бу табында Гариф ага белән Шәмсәрү апа исә үткәннәрне кабат искә төшерделәр. Яшьлек үткән, авырлыклар артта калган. Алар өчен шунысы мөһим. Бүген дә пар канатлары янәшәдә. Хәзердә яшьлекләрендәге кебек аларга икәү рәхәт. Бер-береңә юл бирергә кирәк. Минем характер кызу иде, әбием минем Аллага шөкер булды. Юл бирә белде. Менә шушы гаиләнең сире.